Илназ, сен яшь автор башкаручы. Ижад итәсең яшьләр өчен, өлкәннәр өчен, авыл турында, мәхәббәт турында күп җырларың бар. Менә шуннан да беренче җыр кайчан язылган иде һәм нәрсә турында? Инде бу вакытта искә төшереп китәсе килә минем балачакны. Ничек үтте ул? Инде минем бер туган абыем бар. Ул инде матур итеп минем әле телдә ачылып җитмәгән вакытта инде ул баян кышкыртып, ниндидер үзенчә ниндидер җырлар кышкырып йөридер, мин аңа кушылып инде җырлый башладым. Шул абыйга ияреп, искиткеч музыкант Ильяс аның исеме, инде без чыктык, ул баянда уйнап, мин җырлап, ул вакытта Сарман дигән җыр белән Арчаның зур сахнасына менгән идек. Инде шуннан җыр сәнгатенә кирип киттем дип. Арча районында, Арча районы егете инде син. Арча районы Хәзән Шәйх авылы егете. Инде менә шул җырга кирип китеп, инде һаман сайын үсә баргач, инде 10нчы классларга җиткәч, инде хәзер кеше җырларын һаман кайдыр ишетелгән җырлар җырлыйбыз бит инде. Мин уйладым да, нигә мин әйтәм, ул җырны язып булмый икән дип. Башка бер нәрсәдер килеп эләкте дә, ниндидер җырлар иҗат итә башладык. Инде ул вакытта гади генә җырлар иде. Шундый дөресен әйткәндә 2 аккордка, 1 аккордка дип инде 3-4 аккордка шундый гына җырлардан башланып китте иҗат. Yaraların күптән түзәлмәсә дә, эзе калды мәңге күңелдә. Мин бәхетле диеп кабатлы хисап, күзләрем яшьле күренә. Мәктәпкә беренче синтезатор алып кайтканнар иде. Ул вакытта инде ул бәлки музыкага гашык булу да түгелдер, инде техникага бәлки күбрәктер. Инде шул синтезаторда җайлап кына уйный башлап, мин җыр өлкәсендә нидер адымнар ясап, үземнән үзе аккордлар чыгарып, шуннан килгән инде миңа беренче музыка белеме. Инде ул вакытта кредерик, синтезаторга буйда җитмидер әле, коробкалар куеп менеп басып, инде сәхнәдә җырлаганны хәтерлим. Инде шуннан шул юнәлеш буенча инде кирдем мин Арча педагог көллиятенә. Менә шуннан алдым тәҗрибә һәм өйрәндең ничек көйләр язарга, менә кирештең үзең язарга. Юк, ул вакытта без аны язадырык инде Арча педагог көллиятенә кергәнче мин үземнән минем гайрәт гына җырлар бар иде инде, 1-2 мин шунда. Инде ул вакытта үзебез фонограмма язган булып, үзебез анда көйләр язган булып, шул җырлар белән әле мин шул бер җырны яшмасам башкарып та кирдем, үзем язган дип. Инде хәзер инде шул җырлар, шул ноталар, ләкин инде теория ягыннан, нидер дөрестлек ягыннан инде камилләштереп язабыз дип әйтәсе килә, чөнки мин аермыйм. Мәсәлән, хәзерге көндә мин аермыйм профессионалларны, үзешчәннәрне. Чөнки безнең әле Татарстанда профессиональ дип дәрәҗәдә көй язучылар, именно менә нәрсә дип дипломированный композиторларыбыз бик аз. Шуңа күрә Татарстанда гомумән бу өлкәне әле үзешчәннәр башкара дип әйтәсе килә. Шуңа күрә инде бер вакытта да менә син үзешчән, менә син профессиональ дип карамый бер кешегә дә. Карадым кинәттән асуптан яктысы, Әнҗедәй таралып җиһанга сибелә. Кайдасың, дусыңда ялгыздан калгызып, юк күктә, түгелә күңелдә син генә. Дөрешемнән күрәсең, йошымнан күрәсең, таң аткан чагында саташып уянам. Сөйкемләп җибәрәм, хыялна йөрмәсен, кызы, синмәсе дөньяда. Иҗат белән син нәрсә әйтергә телисең? Нәрсә сиздерәсең? Нинди анда фикерләр, чагылыштар бар синдә? Элек нинди иде, хәзер нинди? Инде бик дөрес сорау бу. Чөнки элегрәк мин язадыр идем шул ук мәхәббәт турында җиңел җырлар. Җиңел, анда рәхәтләнеп, сикереп биеп була торган, ләкин соңгы арада инде яшь барамышында инде, ягъни, мәсәлән, әллә күз ачылып килә инде. Шуңа күрә хәзер менә соңгы
3-4 җырым фәлсәфи темага багышлана никтер. Инде ул менә яңа гына чыккан Нәүм изләр җыры. Инде аңа кадәр михнәт дигән җыр, шундый халыкчан. Инде мин дуслар да аптырый, инде менә син ничек һаман уен көлке синең белән теге бик күңелле, ләкин инде иҗатың шуңа барып тоташа дип сорыйлар. Һаман сайын нидер моңсулык. Һәм нәрсә дип җавап бирәсең син? Нәрсә дип әйтәсең син аларга? Мин нәрсә дип әйтим инде теге бар бит әле Коко Шанельнең бер фразасы бар теге. Миңа бик ошый ул. Теге Алло. Никто не знает, как плачет та, что идет по жизни смеясь дигән. Шул фраза бәлки миңа кагылмыйдыр, бәлки миңа кагыладыр. Менә шуңа күрә ниндидер дөньяга булган ниндидер карашны, ниндидер каршылыкны шул җырлар аша җиткерәсем киләдер. Бәлки менә шул яктан килеп чыгадыр дип әйтәс килә. Ул җырларның сүзләрен үзең табасың һәм көй аңа язасың инде син. Күңелеңә ошый торган ниндидер каяндыр көй аласың. Кайдан аласың син көйне? Көйне Шишмә шылтыравыннанмы? Авылданмы? Шәһәрдәнме? Табигатьтәнме шул шишмәләр инде? Анда урманнан. Мәсәлән, көй инде ул гадәттә текстка карап чыга. Дигәс килә менә текстны аласың, кулга укыйсың. Инде аның текстка карап, аның җыры нинди булачагы әзрәк уйга, фикергә килә. Илназ менә син яшь, шибәр, акыллы егет, автор башкаручы. Әлегә өйләнмәгәнсең, мәхәббәткә ышанасың. Сиңа мәхәббәт җырларын иҗат итәргә кем илһам бирә? Менә мәхәббәткә ышанам. Мәхәббәткә ышанам, чөнки нәрсә дип кенә әйтсәк тә, бу дөньяда шул мәхәббәт өчен, сөйгән ярлары өчен таулар күчерергә әзер кешеләр күп, һәм алар бар шуңа күрә. Әле үземнең андый зур мәхәббәтне тотып карап дип әйтә алмыйм. Менә нәрсә дип әйтергә, мәхәббәткә килгәндә, ул мәхәббәт бик бөек хис инде. Чөнки менә карыйк без бәбиләрне, бабайларны. Уранда күрсәм, сөйнеп бит алмыйм, шундый картинага җитәкләшеп әби белән бабай бара. Димәк, менә бу күренешне күргәч, ничек инде дөньяда мәхәббәт юк дип әйтә аласың. Әлбәттә мәхәббәт бар. Инде мәхәббәт турында җырлаучылар да күп булырга тиеш. Инде һаман шул мәхәббәт дип әйтәләр, ләкин ул мәхәббәт, гомумән мәхәббәт, дөнья белән мәхәббәт инде ул буламы әтиәнигәме, ул буламы тормышкамы, ул буламы инде табигатькәме, барбер мәхәббәт бик зур урында тора тормышта. Һәм менә клипта да шушы күпмедер мәхәббәт чагылыш тапты синең менә соңгы эшләгән иң зур клипыңда. Соңгы вакыт эшләдек өннәремдә көткән хыялым дигән җырны, аның Гөлсәрва сүзләренә мин көйен яздым да, талантлы режиссер Айдар Габдрахматовга клип төшерде. Инде нәрсә дип әйтәсе килә, бу клипны карагач, уллар, зурлар нәрсәгә ник аның ахыры күңелсез бетте дип күп сорау бирәләр. Инде нәрсә дип әйтәсе килә бу турыда. Инде без анда мәхәббәтне чагыштырдык. Инде аның ахырын без эшләп бетермәдек. Дөресен әйткәндә, аның ахырын нәрсә белән беткәнне без үзебез дә белмибез. Дәвамында булырга мөмкин. Дәвамында булырга мөмкин. Менә дөресен әйтәм, ахырын без белмибез аның. Инде әгәр аның хәлакәтле ничектер тискәре бетә икән, ул инде ничектер кабул ителми, дөрес кабул ителми. Әгәр инде бу тормышка төп герой бу тормышка кайта икән, инде ул барбер ничектер һаман бөтен җирдә дә шул сценарий инде. Без уйладык та тамашасын үзенә калдырдык. Инде әлбәттә анда үзем кайтарыр идем, сәнгә җибәрер идем. Төп геройны. Менә әйтмим әле ансын. Әйтмим. Чөнки төп фикерне генә әйтим. Анда мәхәббәт сурәтләнә, дөрестән дә мәхәббәт, ләкин ул хәлакәтле язмышка тап булса да, анда без мәхәббәтне сурәтләдек шундый якты итеп, ачык итеп, кайсыдыр мәгънәдә тәмле итеп. Чөнки ул клипны караганда кешеләр теге чын мәхәббәтне кичерергә тиешләр иде. Инде күп комментарийлар язалар, Мәскәүләрдән язалар, Америкадан язалар. Шундый дөрестән дә менә бик ошады клипыгыз дип шулай җырлап карап утырабыз дип шулай язалар. Әлбәттә инде ул менә шул эшнең нәтиҗәсен күрү менә иң зур бәхет шул инде безгә. Менә янәдән бер хәбәр, инде яңа альбомны инде җыеп бетердек, эшләп бетердек. Инде хәзер аның тышкы кыяфәте буенча эшләр бара. Беренче альбом инде яшьлек микән дип, икенче альбом инде безнең фәлсәфи темага булачак. Инде җырлар да шуңар этәрә, ул атлачак дулкыннарга каршы дип. Бу инде
минем ички дөньям. Инде без аңар матур гына интрларда эшләдек. Менә бу бүтән альбомлардан әзрәк кенә читкә тайпылып чыгарасы яңа альбомны. Әзрәк фәлсәфи темага инде кеше әзрәк булса да уйлансын дип